Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Irtega dünya kuleminde gazettegiçe bir bik көзгә ташланмый торган, артык ташланмый торган бәйрәм дисә дә була инде, узып китә. Ул халыкара туган тел көне. Аны икенче чыгарыштамы, өченче бер чыгарыштамы тарихын әйтеп салырмын. Хәзер шул тарихын сөйләп торсам, вакыт узыр. Инде төп фикерләрне онытып та торырмын. Шуңа күрә башта сөйлисем килә, менә безнең күренекле шагыйребез, сөйкле татар халкының улы Габдулла Тукайның шигырьләре хәзердә әйтелә актуаль яңгырыйлар алар. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Мин инде аны башкара да алам җыр кебек. Әмма хәзер без инде өлгербез аны. Тел хакында сөйләп китәсем килә. Менә мин Урал шәһәренә бардым 7нче елнымы, шуннан соң инде былтыр барган идем. Шунда Урал шәһәрендә Җаек дип элеккечә аны Ватаным Татарстан газетында минем мәкалемне бастырган чакта алар инде тәрҗемә иттеләр дә Җаек дип язып куйдылар. Урал димәделәр, Җаек дип шунда чыкты. Шунда казак егетләр белән сөйләшсәм, алар кайсылар әйтә, әллә татар микән ул Габдулла Тукай дип, без аны казак дип уйладык. Ул беренче яктан инде сөенечле инде, күренеш сөенечле, чөнки аермасын күрмиләр. Казакны татар дисәң, татарны казак дисәң, ул элек бер милләт булган, бер халык булган. Борынгы замандагы килгән алар нәселебез Hun дигән, шуннан мәсәлән, шунасын Кыпчак дигән, шунасын инде бүлә башлаганнар. Хатта безнең халыкта мәсәлән менә аны укыйсың 20нчы еллардамы, 30нчы еллардамы консолидация дип атаганнар. Анда мәсәлән ул аерым булганнар типтәрләр, мәсәлән мишәрләр, соңдан инде Аллага шөкер алар инде бер языла башлаганнар. Мәсәлән без аны белеп торабыз инде, хатта халкыбызда хөрмәт итәләр. Безне инде алар без бернең телдә сөйлиләр дип, бүтән татарлар бар, дине бүтән булса да, без бер милләт, бер халык дип торганна сокланып тора безнең күп татар халкының инде вакилләре. Ул Габдулла Тукайны белмәгән икән бер ягыннан, икенче мәсьәлә шул. Алар аермасын күрмәгән, икенче мәсьәлә бераз борчый. Инде шунда яшәп белмиләр икән бу татар икәнне. Инде шәһәр зур да түгел, халыгы бик яхшы, ачык йөзле. Күпме йөрдем Урал шәһәрендә, гел ачык йөз белән карадылар, кунак дип, Татарстаннан килгән дип. Инде күп сөйләп тә тормыйм, аны аерым сөйләргә була. Элек тә сөйләгәнем, тагы сөйләрмен әле Алла бирсә. Шуны әйтәсе килә, ул бер ягыннан шатландыра, икенче ягыннан борчый бераз. Чөнки безнең менә шушы тик татар мәчете дип тарихтан килгән мәсәлән узган ел түгел, әле 7нче елны барган чакта мин хатта шунда эченә кереп укып та чыктым. Мәсәлән, менә бу мәдрәсә, анда хатта Габдулла Тукайның теге анарга кирен юган ханым да исән булган икән. Шул ханымны белән таныш булган бер икенче ханым
элек исән булган. Шул ан белән таныш булган бүтән бер ханым яшьрәге миңа сөйләде. Мин ди эшкә килеп шунда урнашкан чакта әле торырга килдем шуннан ди, алар шунда торалар икән. Мин кирип карадым, ул теге Габдулла Тукай шигырьләрендә бит яктырткан ул якны тормышның. Шул торганлар шушны тулай торакмы, нәрсәме, төрләндә аерым сөйләргә була. Аны туган көндә шәйдәш дигән, беләсездер инде, белмәсәгез, соңдан бәлки сөйләп бирмен. Туган телебез инде җир белән чагыштырганда, туган җир белән чагыштырганда, мәсәлән, кеше ерак китә дә, бераз инде кирәкле рәвештә кабул итми, искә төшергән чакта сүнә ул бераз, теге әйтем бар бит, урысча, с глаз долой, из сердца вон дип әйтелә. Шуңа күрә, мәсәлән, ул нинди татар булсын, ул сагындыра, әмма аздан инде алай үзенең яңа урнашкан инде җире анарга күбрәк тәэсир итә, нитә, күңеленә тирәнрәк кирип кала. Инде Татарстанга кайсы чакта алар хатта кунакка килгән кебек, мәсәлән, алар хуҗа әйтеп үзләрен монда аларга тыелмый, хуҗалык шундый хуҗа икән дип. Хатта менә Оренбург өлкәсеннән бер туган килгән, анда хатыны шул Оренбург өлкәсеннән инде анда безнең Кама буена барган ик, алар инде карадылар да, кин Каманы шунасын әйтеп салдылар. Безнең елга исемен менә онытып торам әле. Оренбург өлкәсендә Сарыкташ янында шул. Безнеке яхшырак дип күрдегезме менә. Чөнки анда гасырлар дәверендә урнашкан бабалары, алар бабаларының җире электән, хаттан да, мәсәлән, мин берничә видео ясаган, берсендә бар анда таш өстенә сарыкны куйганнар, инде таштан ясалган Сарыкташ дигән, һәм кайсы менә авыл булса да акча тапканнар. 1748 елны шушында урнашкан дип. Ул инде мин элек, мәсәлән, Төстүбә, ягъни Сол Илецктагы имеш Екатерина әби патша урнаштырган дип, шул аларда шул вакытта исәм, юк икән, киресенчә бераз иртәрәк ул булган, иртәрәк. Әле бу Елизавета II Анна Иоанновнадан киткәч, Анна Иоанновна 40 елны китте инде, дөнья калдырды. Инде соңдан анда булды бер вакытта Бирин дигән Иван 5-ме булды. Шуннан инде ул кичкенә сабый булганга күрә, ул аның теге нәрсә булалар бит әле, бала булса патша, аның өстеннән карап, опекун кебек карап тора, шундый булган Бирин, ул теге Анна Иоанновна шундый кагаз язып киткәннәргә. Аны инде, мәсәлән, алды да Анна Иоанновнаның сеңлесенең кызымы, шунда бер мизгел шул әле гаскәрләрне кулланып, нигә идарә итә башлаган, аны да озак тотмыйча Елизавета төртеп төшерде дә, бер менчә ничә елга әле ул анда 20 ел дәверендә, 62 елны китте, шунда идарә итә башлады патшалык белән. Шул, тарихны сөйләп тормыйм, мин сезгә менә әйтәсем килә, безнең туган телебезне белгән кеше бер кайчанда югалмас, чөнки менә күрсәтәсем килә, менә кайда Кибрис одасы дип әйтәләр, утравында булган чакта хатта туган татар телебез ярдәм итеп торды катнашканда. Менә мәсәлән, бу Истанбул шәһәрендә казак егетләре Монголиядан хатта килеп, алар шунда мәдрәсәдә укыган бераз монгол да бар, ислам динен кабул иткән монгол егетләре, күбесенчә инде казаклар алар. Монголияда бик күп казаклар яши хәзерге вакытта. Шуңа күрә
егетләр килгән, алар шул мин аларның мәдрәсәсендә миңа анда бер кунакхана, бер бүлмә бирделәр. Мин бер вакытны кунак булып тордым. Безнең әле яшьләр бар, бөтен дөнья яшьләр берлеге, шул алар киттеләр чит илгә, миңа теге виза вакытында өлгермәделәр дә ясарга. Шуңа күрә мин каядыр урнашырга кирәк. Мин шунда урнаштылар, мин шунда кунак булып яттым. Соңдан хатта анда төстүбә, ягъни Солилецк шәһәренә әнисе ягыннан туганнары, Бугылма бер авыл, Әби авыл дигәнме, шуннан килгән атасы шул ягыннан туганнары, шулар шуларга барып авылга бер алар музыка белән давалыйлар халыкны. Шунда мин хатта кайнар су, анда минераль, шунда Ялова ягында Гөкчедарда булдым. Һәр чакта туган телебез, менә кемдер уйлап куйгандыр инде, шул туган теленең темасыннан чигенде дип. Юк, мин чигенмәдем, тик менә машинада мәсәлән китеп бара, анда юлда кармашык диләр. Брас төзәтергә кирәкме, әллә нәрсәме, туктап торырга кирәкме, шунда шул кармашыкка кирип тора да машина, юлда теге хәрәкәтне бузмаска дип. Менә Сайыскан да безгә килде әле кунакка. Кунакта күңелле инде, менә шул Сайыскан да килеп, күрдегезме, майны ничек рәхәтләнеп башлый. Кунак булган чакта, менә мәсәлән Кипр содасы диләр, Кипр утравында, хатта мин бер чакта инде ташланган йортлар бар, аны беләсезме тарихны? 1976 елны, 71 елны теге башта Греция илендә кара полковникларның ничек алар көрәш иткәннәрме, нәрсәме, мятеж дип нәрсәме, хатта алар инде безнең төр кардәшләребезне шул Кипр утравыннан куырга тырышканнар. Шуңа күрә инде мәҗбүри Төркия хөкүмәте монда гаскәрләрне кертеп бераз тынычлансын дип шунда. Инде хәзер ничә ел узса да, хатта менә мин булган чакта 97 елны, инде күпме була, 26 елмы дәверендә. Әйе, гасырның шириге дисә дә була инде. Йортлар анда ташланган һаман шулай. Әле без хатта 97 елны да Грузиягынан Грузияга бардык. Шунда хатта Абхазияны узган чакта анда грузиннарның ташланган йортларын күргән. Шул шикелле монда да менә шул ташланган йортлар. Мин инде бу ташланган йорт дип инде авыл кешесе бардым да, теге нар беләсез инде, гранат митәм җыйм әле. Бардым да җыйып ятам бер пакет. Шул ук ике менә егет килеп чыкты. Алар да менә шушындый кыяфәтләр, алар шулай киенеп йөриләр, бер сүз әйтми аларга берәүдә. Миңа шулай сорау рәвешендә карап торалар ерактан. Мин инде менә Аллага шөкер, инде безнең телебез бит якын, шуңа күрә мин анда аңлатасым килде кем икәнне. Мин кунак дип кычкырдым, бән мусафир дидем. Алар шуңа күрә риза булдылар да, чөнки аларның бер китабында да мин балалар өчен, сабыйлар өчен чыгарган китап, мин аны китапханага кирип язылдым да, хатта миңа китап бер кичкенә таныклык кагазында бирделәр. Шул китапта бер балалар өчен язган әллә ни Хуҗа Насретдин хакында китап, анда мин сатып алдым да, шунда язган: кунакны сөйегез, чөнки бер кунак китерди, мусафирне сәвиyorыңыз, чөнки бер кунак бин кунак гетерерме дип шул бер нәрсә рәвештә язган инде. Менә мин аларга шулай җавап биргәч, мин мусафир, мин кунак дигәч, алар инде шунас мин инде килеп Татарстаннан икән, татарлыгымны күрсәткәч, алар инде шатланып икенче төрле карый башладылар. Ул менә кайда барма, мәсәлән, Голландиядан нәрсәл исеме аның, хәзер әйтәм, Рамазан исемле Голландиядан килгән түрк егете. Хатта аның белән дә уртак тел таптык. Әле мин мәктәптә һәм университетта алман телен укысам да, шунда да әле Рамазан белән гел тырыштым. Теге инфинитив диләр, мин яңа тик түрк телен өйрәнә башлаганым. Кызганычка каршы мин теге Стамбулда без бер ярты атнаттык, кайтканда ярты атнаттырдык, бер атна Кипр утравында тордык.
Шунда тик киткәндә искә төшмәде, танылган профессор кызганычка каршы вафат инде, ул туран язган, шунардан сүзлек сорарга. Кайтканда ул миңа сүзлек бүләк итте, урыс, төрк, урыс сүзлеген шунда. Шунда да карамастан инде мин менә таудан мәсәлән төшкәнде чакта, менеп тауына менеп төштем дә, анда карасам, килгән Өлкер дигән бер алар араба, машина инде шул тора. Шунда товарлар килгән, алар киткәч, мин аларга әйтәм, татарча үземә калса, мен сөйлим әйтәм. Бездә дә әйтәм, Татарстанда бар, Өлкер дигән шундый татлы ризыклар, бездә саталар, шулай сөйләшеп киттек. Алар хатта утыр дип, менә кофелар, чәй эчертте, кофе эчертте мәсәлән, тагы нәрсә инде, әнисе инде хәзер инде дөнья калдыргандыр инде, ул әнисе менә әбиләре аларның, бу әнисеме, шул хатта шунарга тик алалар икән кәҗә сөтен, ул тауда йөргән кәҗәнең сөте бик тәмле була, файдалы. Инде шундый ничек инде кешенең иммунитетын күтәрә, дару кебек мәсәлән. Шуны әйтәсем килә, шулга алган сөтне дә хатта миңа эчертеп бирделәр, тәмен белсен дип. Мин икенче көнне килгәч, инде алар белән әллә шул көнне, икенче көнне фото хатта төштем дә, менә алар сабыйлар инде әллә кайчан инде үсеп киткәндер инде. Минем фикерем буенча үсмисе нишләр инде алар. И менә булар шул утыра без сөйләшеп, шунасын ул менә шушы мин сул яктан миннән, сул кулдан миннән анда инде зәңгәр штан кигән, шул джинсы, шунарга әйтте, кунакны озатып куй дип. Анда авыл бик зур, Ләптә дигән авыл, мәсәлән, шунда Ләпитос диләр маллар. Ул машинасына утыртып, мине эзли отельны. Мин инде инглиз телен белмәгәнем ул чакта, шуңа күрә мин алман телендә Night клубны Нихт клуб дип төрлечә аңлаттырам. Джелибрити, Шато Ламбоза дип 5 йолдызлы отель. Бер ягыннан Шато Ламбоз, бер ягыннан Джелибрити дигән, авыл табылмады, күп йөрде, бензинны бушка исраф итте инде. Соңдан инде ахырында таптык, Аллага шөкер. Мин үзем караңгыда бераз тапмасым. Инде миңа бер $3 биргәнем, ул шатланып шулай китте. Ул уйлагандыр инде менә мин бушка ниттерми. Бушка инде мөмкин булса бирергә кирәк, инде ничек инде анда кешеләргә шул бик шатланды. Шул икенче көн киләсең, үзең йөзең ак инде. Барсаң мәсәлән, йөзең ак, чөнки син алар кулланмадың. Нәрсә дип әйтәләр бездә? Использовал дип әйтәлми инде ул. Кулланмадың син аларны. Шуңа күрә алар ачык йөз белән һәр чакта да карарга риза инде. Менә туган тел ул безнең әйтерсез яңгырамый дип. Юк, менә мәсәлән, алыгыз менә мин аны вакытында язган идем. Мәвлүд Унлы Чаяклы дигән. Шул гына бер фотом бар, икәү дә татар, ханымы Хәләл Җифетте үзе дә. Аны мин хатта газеттә дә язып чыгарган идем. Мәвлүд Унлы Чаяклы ул татар, нидән шунда мәрмәр заводының җитәкчесе, хуҗасы, мөдире инде сөйләп китте ул, без зубачиданбыз ди. Мин кызганычка каршы менә урыс әйтә бит, к собственному стыду. Аны искә дә төшмәде. Әни безне әйтәдер, зубачидан. Хатта шул Переволодский район шунда Оренбург өлкәсендә бар, анда безнең әни шунда туып үскән, бераз балачак сабыйча хәзрәк узган. Шунда, бәлки ул анда торгач, бәлки туганнар ерак тугандыр, ул менә Казак халкында шул бар, бик яхшы шундый аларда күренеш, мәсәлән, алар һәр чакта да кызыксыналар. Инде 15 буында да булса, 15нче буында булса да туган дип саныйлар. Хатта безгә менә 1989 елны килгәннәр, шул теге әйттем бит, ни Тумата ансамбле интернетта табырсыз аларны шул YouTube'та. Шул Рахми Оруч Гүвенч абый мәрхүм Яшар абый мәсәлән Гүвенч алар белән килде, ни Австриядән бер егет сүннәткә утыртканнар аны, Австрия егете һәм казак кызы. Ул казак кызы миңа язып бирде,
руында, кайсы яклардан, бөтен нәрсәне язып бирде. Туганнарны тапсаң ди, күп менә хәбәр әйт зинһар диде. Күп күрдегезме җәмәгать? Казак халкындан безгә ни алырга була, үрнәк алырга була. Алар 15 рәвештә булса да, шунда да туган итеп. Без менә мәсәлән, ул кем белә, әле бәлки бер 4-5 кем белә, 5 буындан тугандыр ул безгә мәсәлән. Шул менә Мәвлүд үлүячәкле мәсәлән. Юк, менә шунда үзебезнең ниебезне белмибез инде. Менә ул җырлап утыра, ул теге татар җырын җырлап, әнә күзләре йомып җырлап җибәрде. Әллә туган, әллә нәрсә. Инде әйтәләр бит, незрелый дип әйтәләр, пешмәгән чакыбыз. Чөнки ул вакытта бераз инфантилизм көчәя, көчле шул инфантилизм. Мәсәлән, менә Казакъстанны әйтәм инде, бу нидә? Бу Аксай шәһәрендә Казакъстанның казакларының музейында хатта менә мәсәлән, алар мине шулай рөхсәт бирделәр, мин шулай менә. Мин инде казак арасында үскәч, авылда, шуңа күрә миңа инде экзотика түгел инде, мин инде туган якка кайткан кебек. Чөнки тамырның нигезендә нинди милләт арасында тордың син мәсәлән, шул ничектер якын күрәсең, кайтасың туган якка, алар да сине якын итеп күрәләр, син дә аларны якын итеп күрәсең. Татарстанга килгән чакта мин әйтәм, Тулай торакта торган идем, педагогия институтының Тулай торганда, хатта шунда әле бүлмәдән чыгам да, вахтыга кызлар авылдан килгән, сөйләшәсе килә, татарча сөйләшә, алар урысча сөйләшмидер, татарча да укыйлар, бәлки усса да булмагандыр алар урысча сөйләшергә, шуңа күрә алар инде татарча тырыштылар сөйләшергә. Мин аны инде үземә калса тырыштым татарча сөйләшергә. Алар менә теге бездә әйтәләр, безнең якта акаеп карыйлар, бу нинди телдә сөйләшә, бу нинди адәм дип. Хатта менә инде шундый хәлләр булды. Мин чөнки безнең авылда татар сүзләре бераз теге мәктәпләрне япкач, инде татар мәктәпләренең соңына сыйныф япкач, сыйныфларны инде гаиләләрдә ничек тырышканнар ата-бабаларыбыз, инде Аллага шөкер, шуларны рәхмәт инде аларга, телебезне саклап калганнар. Шул инде казаклар халкы белән катнашкан чакта телебез үзгәргән. Хатта менә әйтәм бит, менә Татарстанга килгән чакта аптырап торам, өлкән лейтенант дип әйтәләр. Бездә мәсәлән өлкән үй дип әйтәләр. Инде өлкән дигән старший бит, урысча әйтсәң, мәсәлән. Шуңа күрә анда зур дип атыйлар икән, менә өлкән дип. Алар өлкән диме, нәрсәме, хатта күп сүзләрне шуны чәйтәләр дә, хатта казак халкы да безнең белән катнашкач, инде алар казак сүзләрен татарча ничектер бераз кулланалар. Шуңа күрә бурчта без калмадык, безне ничектер теге влияние дип әйтәләр, безнең телебез аларга да шундый бераз эз калдырды телләрендә. Тагы нәрсә әйтергә була инде, җәмәгать. Менә шушыны бәлки мин булай да күптер инде тамамлыйсым килә, тагы юлга чыккандамы, бәлки мин тагы телебез хакында дәвам итермен теманы, чөнки бу зур бәйрәм, дөнья күләмендә уздырыла торган зур бәйрәм, аны инде бездә бик игътибар итмәсәләр дә, шуңа карамастан ул зур бәйрәм. Шуңа күрә мин ул теманы дәвам итәсе килеп, инде юлда чыккандамы, кайдамы мин сөйләрмен, Алла бирсә, хәзер тик тамамлап, шушы беренче чыгарышын тамамлап әйтәсем килгән. Җәмәгать, туган телегез тирән хәзинә, бай хәзинә, жан тартмаса да кан тарта, инде кабатлап әйтәм. Чит илгә чыгасыз, һәр чакта, әгәр дә сез ана телегезне белсәгез, ата-ана ничектер сезне аңызга сеңдергән тәртип, шундый тәрбияне саклап барсагыз, сезне һәр чакта да ачык йөз белән кабул итәләр, хөрмәт итәләр, чөнки безнең халкыбыз даны бөтен дөньяга таралган. Әгәр дә чын татар икән итеп, үзегезне чын саф татар телендә сөйләп, ачык йөзле белән инде күңелле сөйләшсәгез, һәр милләт аңлый сезне. Хатта менә бит игътибар итеп торасыздыр, мин YouTube'да куям татар телендә. Миңа хатта Үзбекстаннан үзбәк кардәшләребез яза, аңлыйбыз һәммәсен дип. Күрдегезме инде, алар инде телебез казак теленә караганда ераграк тора, шунда да шуңа карамастан алар безнең телебезне аңлыйлар.
Казак халкыбыз инде аны сөйләп тә тормыйбыз инде. Алар аңлыйлар алар. Әле берсе шаяртып язган анда вакытында бу татар теле дип, бузылган казак теле дип. Аны шул ук тотындылар тиргәләргә, шыкылырга тотындылар. Ярамый алай, тегеләй булай дип. Теге әйтәләр бит, халыкның гомуми күләмендә халык яхшы, оятлы, инде карашы безгә яхшы. Арасында бер-икесе инде уңайсыз ничектер шаяртып уңайсызланып китәләр дә, шуны карамастан безнекә халыкка карашлары Төрки дөньясында мәсәлән бик яхшы хөрмәт ителәр, шуңа күрә лаеклы булыгыз. Алар минем фикерем буенча туган телне белмәгән кешене хөрмәт итмиләр алай. Туган телендә сөйләшкән, инде бер ягыннан инде син татар икәнне аңлаттырсаң, алар хөрмәт итәләр. Шуңа карамастан, әгәр дә син ана телеңдә сөйләшсәң, аларга якын телдә, алар бигрәк тә хөрмәт итәләр. Менә шул сүзләр белән дәвам итәсем килә, калганнарын бәлки соңыдан сөйләрмен, икенче чыгарышта фикерләремне таныштырмын, фикерләремдән менә карап куйым. Монда мин сезгә онытылган юк микән, менә хатта әйтәсе килә, менә булды вакытында түрк егетләре, алар Кипрда, алар хатта автобуста да мине алар телендә бераз тырышканга ни сөйләшергә, алар мин дус итеп, шулай аны аерым сөйләргә дә була, искә төшсә. Чөнки мин сезгә әйттем, тамамлыйм дип, шуңа күрә тамамлыйм инде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Менә тик бер-ике сүз әйтәм дә, менә мәсәлән, менә шунда бу Таҗикистанда мәсәлән вакытында 8 елны барганы чакта анда бик җылы кабул иттеләр. Берсе телевидениеннан алып баручы кыз, икенчесе ханым, ул үзбәкләрнең анда сугт хакыйкаты Сагдианы дип атыйлар бит, өлкәне. Шуңа сугт хакыйкаты дигән үзбәк телендә чыккан, анда үзбәкләр күп булганга күрә газет чыга. Шул газетның баш мөхәррире. Ул шул газетның бәйрәме булды. Шуңа күрә мине дә кунак иттеләр. Шунда менә сыйладылар. Мәсәлән, инде менә монда күренеп тора микән? Әйе, менә аларның ризыклары була. Инде ашап бетергәч кенә фотога төшеп, чөнки адәм баласы тамагы тук булгач кына күңел ачылып китә, шунда фотога төшергә риза була. Аш чакында ашны әни мәрхүм әйтәдер, ашның ашу яман ди. Шуңа күрә аш чагында фотога төшмәдем, соңында инде ризыклар анда дастархан кирмәгән. Җәмәгать, шун белән исәнләш саубулашасым килә. Мин сезгә шушы минем чыгарылышым ошады дип ышанам, чөнки һәр шәхес, әгәр дә сез туган телебез хакында бер җылы сүзләр ясагыз, бик яхшы булыр иде. Хәзер тамамлап куясым килә. Киләсе очрашуларга кадәр шушы теманы дәвам итербез, Алла бирсә. Сау булыгыз.